Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр! Шырашу урыны Казан тапшыруында бүген Башкортстаннан килгән кунагыбыз Кырмыскалы районы, Кырмыскалы авылының иң актив ханымларының берсе Галимә Тимергазина. Исәнмесез, Галимә ханым! Булмагыз! Казанга сезне нинди җилләр ташлады? Әйдәгез, шундан башлыйк әле. Казанга без менә Шаймурат авылыннан, үзебезнең райондан килделәр балалар менән экскурсиягә дип инде, конкурста катнашырга дип. Шуннан соң безне ветерандар хорында йөргән актив кешеләрне оештырып бергә алып килделәр инде. Аны транспорт бүленде бит инде. Менә шул транспорт белән бергә Казан күрергә дип килдек, Кремльне күрергә дип килдек. Байтак урындарда бүген булып үлгердек. Ничек соң? Бик ошаны, ошай, мин өсенсе тапкырмын, тик былай экскурсия үткәреп инде. Иркенләп, матур итеп йөргән юк иде әлеме? Әйе, улай үз көнләп, иркенләп экскурсия ясап йөргән юк иде. Без бик шат сезнең менә шушылай Казанны ошатуыгызга. Менә сез әйтегез, хорга йөрүчеләрне алып килделәр дип. Нинди хор ул, бераз гына сөйләп китегез әле. Кайчандан бирле йөрисез ул хорга, нәрсәләр җырлыйсыз? Хорыбыз безнең район мәдәният йортында корылган. Итәксебез Нигматуллина Венера Данияровна. Пенсия яшендәге олы ханымдар, агайдар, төрле өлкәдә эшләп чыккан агайдар инде апайдар. Төрле йырдар өйрәнәбез, патриотик йырдарда, лирик йырдарда. Шуннан соң район масштабында концерттар менән сыгыштар яһайбыз, ауылдарга йөрибез, конкурстарда катнашабыз, Өфөләрдә дә берничә тапкыр үдебез булып кайттык. Анда якташтар йыйынында катнаштык, шуннан Кызыл таң газетаһының юбилей кисәһендә катнаштык, йырланык. Менә шулай итеп, шуннан менә бүген килгән Шаймурат авылыннан килгән яшьтәр коллективына кушылып килдек инде без, чөнки улар менән без берничә ел бергә эшләп киләбез. Ул авылга барабыз, үзебезнең хор менән концерт куябыз, музейда булабыз. Шуннан соң Шаймуратов генералды беләһегез бит инде, бүтәгездә ул безнең шундый баһадир, герой кешебез безнең өчен, балаларды тәрбияләү яктан да, олыларга истәлектәрне кайтарып тору ягыннан да, уга матур итеп памятник һәйкәл асылды бит инде. Бик шат булдык, менә Казан каласында уның исемен йөрткән урам да бар икән әле, унын ишетеп тә шатландык. Хорыбыз безнең хәзер инде төрле җитәкчеләр булып торды, байтак эшләп килә, 13 елдан артык. Мин шул хорда 7 ел йөрим. Менә быел инде әдрәк кенә сыгыбрак торырга туры килде. Сөнки театр елы ныклы бит инде быел безнең Рәсәй буйлап. Башкортстаныбызда, әйе, менә Башкортстанның 100 еллыгына багышлап, Мостай Кәримдең 100 еллыгына багышлап, шуннан соң безнең үзебезнең менә шул Кырмыскалылагы халык театры Саткылар исемен йөртә ул. Уның былтыр юбилей булып үтте 101 елы. Шуның өчен шул шатлыклы вакыйгалар бик күп. Хордан тыш мин шул халык театрында ла йөрим. Бына әле Иглин районына стандарт тапшырып кайттык. Алып кайттык, улар безгә тапшырдылар. Архангел районына 27 мартта үзебез тапшырдык. Иглин районына барып, үзебезнең матур шундый Әминә Яхина иҗат иткән пьесаны куеп, Аккошым минең дигән халык күңелендә шундый якты истәлекләр калдырып кайттык. Булай булгач, сез бер дә өйдә тормыйсыз. Өйдә бик һирәк торам, әлбәттә. Кайбер кеше әйтә, пенсияга чыккачтын инде ул тормыш кызыгы бетә тормышның дип, ә сезнең өчен киресенчә икенче сулыш ачылган һәм сез пенсияга чыкканнан соң тормышның ләззәтен табып яши башлаган дигән сүз. Ләззәтен, ысын әйткәндә, ләззәтен табып яшәем, Аллага шөкер. Сез бит әле тагын ниндидер өстәмә конкурсларда катнашырга вакыт табасыз, ялышмасам. Конкурстарда бик күп катнашырга туры килә. Мин 15 елда үзебезнең Башкортстаныбызда ер конкурсы үткәрелде, Курай ындылары дигән конкурс. Шунда катнашып, республикабыз буенча икенче урында алып, матур бүләктәр алып, дипломдар алып кайттым. Шуннан соң инде бына 18 елда ошо Башкортстаныбызга багышланган, әсәйләргә багышланган, әсәй хатирәләре
бигерәгендә инде Россия үзебезнең республикала Башкортстан кыды журналының 50 еллыгы булгасы инде ул журнал мәгълүм әсәйләргә, хатын-кызларга республикабызның багышланып чыгарыла бит инде. Шуннан соң конкурс үткәрелде Әсәй йөрәге дигән шигырьләр конкурсы, үзең иҗат иткән шигырьләр. Бына шунда ла мин улардың тәкъдиме буенча үземнең видеороликымды ибәреп, үзем укып үземнең шигыремне тагыла республика буенча сөнсе урын алды мин. Менә бит ничек әйбәт. Үзегез җырчы, үзегез спектакльләрдә уйныйсыз артист, үзегез шигырьләр язасыз. Галима ханым, алдан ук әзерләнмәсәк тә, менә бу урында бәлки сез безгә бер генә куплет булса да җыр бүләк итәрсез, ә аннарысын сезнең бик матур сөйләгән шигырегезне без тамашачыларыбызга ролик формасында тәкъдим итәрбез. Уфа кайда, уфа кайда, уфа урал ягыны дала. Уфа Урал ягында алма кеуәк матур кызлар үсә Урал ягында Алмала кеуәк матур кызлар үсә Урал ягында. Әфәрин, Галима ханым, шундый матур тавышыгыз, моңлы тавышыгыз. Мин хәтта тыңлап утырганда Фәридә апа куташу тавышларында ишетеп җибәрдем, күрәсең, балачактан тыңлап та үскәнсездер аны да. Әлбиттә, уларның ярдар теге тибрәлешендә үскән буын инде бит. Шулай әйтеп куялар, минең тавышымды ошатып та куялар. Бик оқшаған тауышығыз. Ә хәзер әйдегіз, инде сізнің шиғырыгызны да тәкъдим еттік, менә шушы конкурста қатнашқан роликна. Егет балаһына ғұмыр бүләк итеп, ә бұнан 16 йыл элек бидән арабыздан киткән әсәемә багышлаган һагынып искә алам шигырын укып үтәм. Әле булһа күз алдымда әсәй, тулым-тулым кара сәстәрең, кап урталай ярып тасма менән, ике буйга ярып үргәнең, бөхтә итеп өйҙе йыштырыуың, аш-һыу әҙерләүең таҫыллап, ысын әсә булып йәшәнең һин, ел ямғырдан беҙҙе ҡурсалап. Алсаҡлығың, зирәклегең, әсәй, һыҡландыра ине барыһын, һәммәбеҙгә тигеҙ бүлә инең, йөрәгеңдең, әсәй, йылыһын. Күңел сафлығыңа ине әсәй, күптәр аҡ инәй тип атаны, матур, дөрөҫ, ғәмле йәшәүҙәрең бик йыш иҫкә алам һағынып. Әйтегез әле, Ғәлимә ханым, бик матур шиғыр, бик матур ижад итәсез. Менә бу шиғырлар ҡайҙан тыуа һәм күптәнән язасызмы? Шиғырҙар менән мин булышам инде ул дөрөҫөн әйткәндә бәләкәйҙән кескенәнән үк. Мин уҡыным беренсе синыфтан, бына беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙа, Өфө ҡалаһында, һуғыштан һуң яраланып ҡайтҡан атайҙар, шунан һуң оло әсәйҙәр, күмәк балалы ғаиләләр, шул балаларҙы ойоштороп, интернат мәктәбе асылған ине бит инде, асылған. Унда мин булмағанмын әле. Шунан һуң инде минең дә ғаиләмдән өлкән апайым, әле инде үкеһе көндө 46-нсы апайым мәрхүмә, ул шунда уҡый ине. Шу аны инде интернатка каникулдан атай менән бергә алып барырга минең бик зур теләгем булгас мине алып киттеләр. Ә уңарсы мин авылда туғанмын, мин үзебезнең Кырбызкала районының Карлыман дигән авылында, менә ул авыл Шәриф Бикқол ялысына биргән бит инде. Һеҙҙә лә бик күп уның шиғырҙарына йырҙарҙы йырлайҙар Татарстанда. Шул авылда туғанмын, шунан һуң мәктәпте барып күрҙем бит инде, өлкән абыйым менән
барып та йөри торгайным мәктәпкә. Әсәй миңа бәләкәй генә мөхсай тигеп биргәйне, шуңа дәфтәр алып, шантыга укытучы апа бит инде куркадыр инде, дәрес беткәнсә артқы партла утырта торгайны, катсы кумаһын иттишләмәһен дип. Шан дәрес беткәс, абыкай белән кайтып китәбез бит инде. Апайда алып баргас инде интернатка, анда уку бинаһы, ятактар бит инде яшәй торган, пионер корпусы, комсомолдар корпусы. Шан апам инде миңа күрһәтеп йөри бит инде, мин караным да шуннан мәктәпкә алып киттем. Шан менә шул мәктәптә бездә бик һәйбәт укытучылар укыттылар, бик көчле, талантлы. Шуннан һуң безнең Фәрзәнә апа Абдуллина дигән башкорт теленнән укытучы менә мәңге хәтердә инде ул. Шул өйрәткәндер инде, кешеләр инша яза тырышып, мин тиз генә шигыр ядам. Һәм шушы көнгә кадәр бу шигырьләр сезгә әле һаман да ярдәм итеп килә. Мин сезгә сокланам, иҗади уңышлар телим. Менә шулай һәр вакытта да яш күңелле булып, һәр вакытта да актив булып яшәгез. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләр, бүген очрашу урыны Казан тапшыруында Башкортстаннан Кырмыскалы районының Кырмыскалы авылыннан килгән кунагыбыз Галимә ханым Тибергазина иде. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Сезнең белән бүген Энҗе Шәһидинова булды.